Onun Instagramında һәм оларны яратып дусларым, матурларым дип эндәшә. Мин аңладым сезнең кем турында барганлыгын. Бу бит Instagram йолдызым, ул да булса Ринат Татар малай. Каршы алабыз көчле алкышлар белән. Ринат Галиәхмәтов. Татар блогеры, иң популяр Instagram аккаунты хуҗасы Ринат Татар малай. Хәзер инде сиңа Ринат, бер-ике сүз әйтәсеңме? Роман төшереп кенә торасыңмы? Әйтәм. Әйт. Дусларым, матурларым, хәерле кичләр. Бик рәхмәт. Әлеге бу бәйрәмдә сезне күрүмә бик шатман. Мин инде гел үземнең дусларымны күрмим. Гел интернетта булгач хәзер бик күңелле. Сезне күрүгә бик зур рәхмәт. Инде Күп кеше синең кулыңда шырпы дип уйлый, җәмәгать, камера ул, шуңа күрә елмаегыз. Һәм инде хөрмәтле Ринат, сиңа хәзер безнең иң романтик җырчыбызны билгеләргә кирәк булачак. Игътибар экранга. Эстрадабызның Татар халкында патша кызы Айгөл Рахимова. Патша кызы булса барыр сине кебек сугасы кебек киенгән. Бик зур рәхмәт, Ринат, көчле алкышлар Татар малай. Сиңа язылсыннар. Иң зур теләгебез шу. Анвар абый, дусларым, матурларым, сәлам деген әле. Шабылырсың. Давай, дұрсың. Ул төшерә инде. Дусларым, матурларым, сәлам. Бик яхшы, сезнең белән бик күңелле. Рәхмәт. Лайкка басырга унутмасыннар әле. Лайкка басырга онытмагыз. Супер, рәхмәт. Татар малайның да шулай ук төшерә видеога. Сюда, пожалуйста, если можно. Привет. Привет. Красавица я. Салям. Прям принц и принцесса. Супер. Дусларым, матурларым, Instagramda лайк қоюға онытмагыз. Супер, бик зур рәхмәт. Все булды. Матурларым, лайкка басырга унутмагыз. Супер, рәхмәт. Күрсәтәле. Юк, күрсәтмим. Аннары күрсәтәм. Мин төшерәм. Инде син дә әйттер инде. Юк, булса әйтергә сайда монда дим, монда килеп. Дусларым, матурлар, лайкка басырга унутмагыз. Бас. Син аннары атмай чыкты менә булай. Ага. Тотты. Давай. Дусларым, матурларым, лайк куярга онытмагыз. Нормальныймы? Отлично, рәхмәт. Итеп куярсың дирәгә, язаракан дип беләм. Обязательно. Мин бөтенсен җыеп аннары Ага. бер кызык видеосы мин. Ярар. Дусларым, матурларым, лайкка басырга унутмагыз. Дусларым, матурларым, лайкка басырга онытмагыз. Ләкин башта Татар малайның лайкларына, аннан соң Айван Сабыйровның лайкларына керәсез дә, басасыз. Супер, рәхмәт. Бар сез? Мин Ринат абый, Instagramга әйтә әле, дусларым, матурларым, лайкка басырга унутмагыз. Дуслар, матурларым, менә шушы лайкка басырга онытмагыз. Рәхмәт. Все булды. Рәхмәт. Дусларым, матурларым, лайкка басырга унутмагыз. Әйт.
Дусларым, матурларым, лайкка басырға ұнытмаңыз. Рахмет, супер. Синде, сәлем. Синде, дусларым, матурларым, лайкка басырға ұнытмаңыз. Дусларым, матурларым, лайкка басырға ұнытмаңыз. Дусларым, матурларым, лайкка басырға ұнытмаңыз. Рахмет. Татарша шулай айттың, қызық айттың. Рахмет. Айдар abi еще одно. Мына мында өтірсіз әлі. Дусларым, матурларым, лайкка басырға ұнытмаңыз. Дусларым, матурларым, лайкка басырға ұнытмаңыз. Бик зарап. Да, нормально. Сейчас давайте свой. Сенің арттан күзетем. Рахмет, рахмет. Сенің дусларым, матурларым деген сөздер халыққа кіре башладылар. Аны көре. Бізден түсірмейді, так что этот. Мен сені түсірем. Все нормально, біз әнәрді тауышқына бараға саны. Все, ладно. Біз бақа тауышқына әсіріп. Бізге бұны тауышқына керек. Дусларым, матурларым, лайкка басырға ұнытмаңыз. И все. Дусларым, матурларым, лайкка басырға ұнытмаңыз. Рахмет. Супер. Супер. Her birisi alanına layık bu nominasyada jingişi болады. Там шашының махаббаты дейді мұсың өзің үшін. Әлі бір тәлім жырлamadı şu anda. Жырлағандан соң енді Алла бұйырса көрерміз. Рахмат, спасибо большое. Все? Başta fotoğrafiye geçelim. Çittenirek düşürüp qarali. Әйе, видеоға түсірем. Әлі әйтесі сөзім бар еді. Супер. Дусларым, матурларым, лайкка басырға ұнытмаңыз деп айтыңыз әлі. Дусларым, матурларым, лайкка басырға ұнытмаңыз. Бик зор рахмет. Вот так контент собирается, да? Конечно. Супер, бик зор рахмет, қыздар. Дусларым, матурларым, сәлем деген әлі. Дусларым, сәлем сізге. Премия қалай болдым. Ең стильді жүрші. Вообще супер. Давай сделаем так. Раз, два, три. Дусларым, матурларым. Лайкка басырға ұнытмаңыз. Лайкка басырға ұнытмаңыз. Супер, бик зор рахмет. Все. Лайкка басырға Рахмет. Лайкка басырға. Дусларым, матурларым, лайкка қойырға ұнытмаңыз. Әйе. Дусларым, матурларым, лайкка басырға ұнытмаңыз. Көп тапқырлар, лайк. 1000 тапқырлар, 100 тапқырлар басырға насip болсын. Дусларым, матурларым, лайкка басырға ұнытмаңыз. Дусларым, матурларым, лайкка басырға ұнытмаңыз деп айтыңыз әлі. Дусларым, матурларым, лайкка басырға ұнытмаңыз. Дусларым, матурларым, лайк басырға ұнытмаңыз. Қарамықтырушыларымызға сіздің үліште зор, біз сізді ярадабыз. Болат мені дусларым, матурларым, лайкка басырға ұнытмаңыз. Yok, masa tatarmalay. Tatarmalay. Tatarmalay, тоже әйбәтті. Yok, дусларым, матурларым, лайкка басырға. Дусларым, матурларым, Лайкка басырға ұнытмаңыз. лайкка басырға ұнытмаңыз біздің страницада. Һәм әлбәтте рядатында. Супер. Рахмат. Давай, әйт. Дусларым, матурларым, лайкка басырға ұнытмаңыз. Мен түсірілді. Обязательно, если не Дусларым, матурларым, лайкка басырға ұнытмаңыз.